Исәнмесез, хөрмәтле тамашачылар, Толпар ТВ каналында шушы матур язгы көндә Илеш телерадио компаниясе сезне сәламли. Көннең яктылыгы кояшта, күкнең матурлыгы йолдызларда, җир йөзенең гүзәллеге хатын-кызларда диләр. Шул җир йөзенең бизәкләрен чын күңелдән язның иң беренче, иң күңелле бәйрәме Халыкара хатын-кызлар көне белән тәбрик итәбез. Бәхетле һәм сөекле булыгыз. Хатын-кыз бәхетен, балалар һәм оныклар куанычын күреп яшәргә насыйп булсын. Тыныч тормыш, сәламәтлек, игелек һәм муллык телибез сезгә, кадерле гүзәл затлар. Мехрибанлык, шәфкатьлелек, изгелек һәм мәрхәмәт булса һәркем күңелендә, яшәрбез күпкә рәхәт. Чөнки җирдә мохтаҗлар күп, җылы сезгә, ярдәмгә, авыр чакта сыенабыз, ярдәм көтеп Ходайга. Күп очракта Ходай Тәгалә ярдәм җибәрә безгә, изге кеше сурәтендә, мәрхәмәт белән бергә. Мохтаҗлар күп, тирә-якка игътибарлап күз салсаң, күпме кеше өнсез генә тилмерә көтеп ярдәм. Бәлә килә көтмәгәндә, ут булып, яшир булып, күпме бала яшен түгә, әти-әнисен югалтып. Фаҗигаләр тулы җирдә, сынау килә күпләргә. Кайсы чакта җылы сүз дә ярдәм итә кешегә. Игътибарлап кара әле, тирә-якка бер генә, ярдәм көтеп, өмет итеп, күзләр төбәлгән сиңа. Бу карашта күпме елау, күпме газап һәм сагыш. Ни кичерә икән кеше, сынаулар салса язмыш. Борчулы уйлар башта, нәрсә булыр иртәгә? Хәлне аңлар кеше бармы? Көч калырмы яшәргә? Ышанычым бетми әле, чөнки ялгыз түгелмен. Михрибанлы кешеләргә өмет итә күңелем. Ярдәм көтәм, мин рәхмәтем, битараф калмаганга. Бүгенге авыр мәлемдә хәлемне аңлаганга. Бирер мөмкинлеген барга, Шөкер итеп Ходайга. Мохтаҗ итмә, Раббым диеп, Ашык дустым, ярдәмгә. ни чәчсәк, шуны урабыз. Изге эш калсын бездән. күпкә артып кире кайтыр. Изгелек ятмас җирдә. Янмай ул, шәһәрдә, көзсез калмай.
изгелек кылса, яктырыр иде дөнья дип исемләнгән хәйрия концертын башлыйбыз. Сәгать телен кире борып була, гомер үткәч булмый кайтарып. Тик яхшылык эшләп, изгелекләр белән калдырыйк без дуслар юл ярып. Изгелек, кеше яшәгән сайын бу сүзләрнең мәгънәсенә кирәнрәк төшенә бара. Ул сүзләрне тормыш безнең күңелләребезгә язып куя, аларны мәңге җуелмаслык итә. Изгелек җирдә ятмый, барыбыз да яхшылыкка мохтаҗ. Бу заманнарда бигрәк тә яхшылык эшләү җиңел түгел, эшләргә кирәк. Изгелек, мәрхәмәтлелек, шәфкатьлелек. Дәвахана өлкәсендә шактый еллар намуслы хезмәтен салган Сүлтә фельдшер, акушерлык пункты фельдшеры Лилия Тимирзахит кызы Насибуллина. Һәм район үзәк дәваханәсенең терапевты Илфат Тимирзахит улы Билалов халык рәхмәтен яулаган изге күңелле, ак канатлы, ак халатлы фәрештәләр дип әйтсәк тә һич ялгыш булмас. 36 ел әйтергә генә җиңел, ә бит шушы еллар эчендә күпме йокысыз төннәр, авыруның сәламәтлеге өчен күпме борчылулар, хезмәтеңнең җимешен, сихәтләнгән кешеләрне күреп, шатлыктан җимелдәгән күпме күз яшьләре булганын Лилия апа үзе генә беләдер. 7 балалы гаиләдә туып үскән Лилия Насибуллина Иске Дөмәй авылында укытучы Әхмәтов Тимирзахит абый һәм шәфкать туташы Җәннәт апа Шакированың 7 балалы гаиләсендә матур тәрбия алып үсә. Кечкенәдән медик булырга хыяллана. Бәлки чагында Дөмәй участок больницасына баргач, мин андагы пөхтәлеккә, андагы аклыкка, андагы ак халатлы апаларга карап, үз әнием кырында
Min de şuşray işlesem iyi, şuşray vraç bulsam idi deyip hıyalanaydım. İşke Sofya İsmail'na Yamaktinova urattı. Ol bir bala şirlegen iken, onu uz balan edip kara. Olu kişi şirlegen iken, uz enin deyip kabul et. Bir evi şirlegen iken, onu uzunun kortayın deyip hisittiydi. Ömrüm boyu şuşu prinsip bilen men işleyim. Biri meditsina училищесында bilim alıp qaytqaç, bir neçe yıl tuğan avlında işley. Arı tabayında 1986 yılda Sülti avlı yigiti Faiz Fuat ulu bilen qavuşup uz gailelerin qurub jibereler. Bir kız, bir ul üstüreler. Kilin bulup düşkön günden alıp Liliya hanım avul medpunktında felçer bulup hizmetin sala. Bizim avul felçerimiz Liliya bizge Allah tarafını bölek etken zaman kişi bildiğin durur. Bizden Liliya biz yaratып aytабыз, dindaşabız da qarar. Çünkü yanım bir vaqtda da vaqtım yok. Boşamayım, şiirleyim biteli deb etkeni yok. Ol halka ananlık ihtiram ede. Biz onu bararız, yaratabız, ihtiram ederiz. Ул һәр чак дәваланырга килүчеләрне эш урынында якты йөз белән каршы ала, төрле процедуралар үткәрә. Эшенә зур җаваплылык белән карый, нинди генә сорау белән мөрәҗәгать итсәләр дә, сабыр гына тыңлап, үз киңәшләрен бирә. Бүгенге көндә Лилия Тимирзахит кызы 2 авылда яшәгән 436 кешене хезмәтләндерә, шулар арасында 64 сабый. Ул иң нәниләр белән дә, иң өлкәннәр белән дә тиз арада уртак тел таба. Бигрәк тә әби-бабайлар аны түземсезлек белән көтеп ала, авырып торганда ялт кына кирәкле дәваны бирә, төшеп торган кәефне дә ягымлы сүзе белән күтәреп җибәрә белә бит ул. Рәхмәт Лилиягә, зур рәхмәт. Bütün авыл белән рәхмәт укыйбыз аңа. Минем Naq şiirlegen vaqtlarımda Uskarilar getirip ölümden ap kaldı. Шәһәр җиреннән аермалы буларак, авылда фельдшер булып эшләү икеләтә зур җаваплылык сорый торган һөнәрләрнең берсе. Чөнки сер түгел, бер үк вакытта аларга педиатр да, күз табибы да, хирург да булырга туры килә. Белемле булу өстенә ачык йөзле, тәмле телле булу да бик мөһим. Шөкер, Сүлте һәм ян туган авыллары халкы бар ышанычы белән шушы кичкенә мөлаем затка үзенең ак халатлы фәрештәсе Лилиягә таяна ала. Илеш районы үзәк дәваханасы элек-электән тәҗрибәле табиблары, шәфкать туташлары белән дан тота. 25 елдан артык хезмәт стажына ия булган табиб исемен зур горурлык белән йөртүче Илфат Билалов шуларның берсе. Иштирәк авылында туып үскән ул. Башкортстан дәүләт медицина институтына укырга керә, 3 курс белем алгач армия сафларына алына. Афган сугышында катнаша. Башта укучы, аннары фельдшер булып хезмәт итә. Туган якларга исән-сау әйләнеп кайткач, Илфат тагы да ныграк шәмләнеп укуын дәвам итә. Каһәрле, михнәтле сугышны күреп кайтса да, солдатның йөрәге ачулы, кырыс булып калмый, ә киресенчә, кешеләргә һәр вакыт изгелек кылып яшәү теләге белән тибә. Институтның тамамлау белән Республика клиник дәваханасының гематология бүлегендә интернатурада белемен камилләштерә. Ары таба инде Илешкә эшкә кайта. Беренче эш көнендә яхшы хәтерли ул. 1993 ел 2 август һава десант гаскәрләре көне иде, дип елмая ул. Кешеләргә ярдәм итәсе килде. Шуның өчен азрак аларга ярдәм итеп, хәлләрен җиңеләйтәсе килде инде. Шуның өчен сөйләдем. Минем остазлар булды. Монда кайткач Решеревдинч классында эшләдек. Авзалов баш врач. Иламанов Бисер Тибяныч безне күп нәрсә өйрәтте. Авсахов Альберт Сабирьяныч. Бары тик теге яки бу авыруны вакытында кисәткән очракта, тырышлык салганда, хәстәрлек күргәндә генә һәр кешенең сәламәтлеген яхшыртырга мөмкиндер. Гомерен фидакар хезмәткә багышлаган Илфат Билалов моны күптән инде һөнәри девиз итеп алган. Ул бар булмышы белән табиб, зур тәҗрибәгә ия терапевт. Аның шифалы куллары ярдәмендә күпләр савыгып аякка баса. Илфат ярдәм итешне мин бик күп еллар белән, сызлыкларны белән Bilemem как ответственный кеше, он авторитетный врач. Çünkü küp yıllar уже ülkede işleyip de kişi için bu tek borçlu tura her vakit zamanında telefonla Allah tek tindip durmadan ben de o tecrübeli kişilikli başta şutlayayım indi. Һәр кемгә ярдәм кулы сузырга әзер торучы Илфат Тимирзахит улы үрнәкле гаилә башлыгы, хәстәрлекле ир, яраткан әти дә. Җәмәгате Ландыш белән уллары Ринат белән кызлары Лилияны үстерәләр.
Күңелләре киң, авырлыклардан курыкмый, эшен җиренә җиткереп башкаручы кешеләр арабызда әз түгел. Аларның кылган изгелекләре, батырлыклары зур хөрмәткә лаек. Кадерле дуслар, таныш булыгыз, шундый батыр йөрәкле кешеләрнең берсе 122-нче янгын сөндерү бүлегендә 30 елга якын намуслы хезмәтен салучы Хәлил Харис улы Кадыров. 30 елга якын 122-нче янгын сөндерү бүлегендә тырыш хезмәтен салучы Хәлил Харис улы Кадыров ул вакыйганы әле булса оныта алмый. 2005 ел. Яңа Күктау авылында шәхси йортта янгын чыга. Дежур отряд хәбәр алу белән юлга ашыга. Кызганыч. Янгын инде йортны тулысынча биләп алган. Кеше җанын коткару өмете өзелә. Янгынны сөндерүгә бар көч юнәлтелә. Кайчандыр гөрләп торган, нур балкып торган күркәм йорттан кара төтен генә кала. Әллә күңеле сизеп, әллә Ходай шулай кушып, янгын сөндерү бүлегендә водитель булып эшләүче Хәлил Харис улы йорттан калган базны эзләп табып, бәлки берәрсе качып исән калгандыр, бәлки аны коткарырга әле соң түгелдер дип баз капкачын ачып карый. Һәм ни гаҗәп, 11 яшьлек сабый ир бала анда үлем белән яшәү арасында, ничек тә бирешмәскә, ничек тә исән калырга, тын алырга тырыша. Бер секундны да югалтмый сабыйга тиешле ярдәм күрсәтелә. Ул исән кала. Шактый дәваланганнан соң егет аякка баса. Ел артыннан еллар үтә һәм ул үсеп буй җитә. Айдар Әхтәм улы Шакиров. Бүгенге көндә ул муллалыкка укып йөри. Тормышта аның бу изге юлны сайлавы бер дә очраклы түгел икәне һәр кемгә дә аңлашыла. Семьяда 6 кеше идек. 4 кеше мәрхүм булды. Әти белән исән калды. Мин 2 ай ярым больницада яттым. 2 ай үткәчтән соң больницадан чыктым. Аннан әти белән яшәп киттем. Әти белән бераз 5-6 ел яшәгәч, әти мәрхүм булды. Аннан соң мин беразын алып исәнмен, укуларны укып, шулай дин юлында укып, исәнмен укуларны бетердем. Хәзер шушы мәчеттә исәнмен хезмәт итеп йөрим. Зур рәхмәтләр әйтәсем килә, шулай пожарда катнашканнарга, ярдәм иткәннәргә, шулай безне апшырышканнарга, шулай сезгә барыгызга зур итеп рәхмәт әйтәм. Сезгә исәнлек, саулык, тәвфыйклы, бәрәкәтләр булсын. Батыр йөрәкле. Бүгенге көндә дә үз эшенә тугры калып, намуслы хезмәтен салучы Хәлил Харис улы Кадыров чын мәгънәсендә зур хөрмәткә лаек кеше. Кемнеңдер газиз баласын үлемнән коткарып, аңа икенче тапкыр гомер бүләк иткән өчен Ходай үзегезне рәхмәтеннән, мәрхәмәтеннән ташламасын. Хөрмәтле Хәлил Харис улы Кадыров. Сәхнәбез түренә Илеш районы муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Иршат улы Мустафинны Һәм Башкортстан Республикасының Кылтай дәүләт җыелышы депутаты Олег Александрович Калининны чакырабыз. Рәхим итегез. Хәерле кич, хөрмәтле райондашлар. Уважаемый Олег Александрович, мөхтәрәм безнең кадерле якташлар, хөрмәтле Роберт Мөгаллимович, Фаил Камилович, гомумән барлык килгән безнең кунаклар. Без сезнең белән беренче мәртәбә менә шундый мәрхәмәт концертына җыелдык. Бик зур рәхмәт барыгызга да катнашканыгыз өчен, шушы чарадан читтә калмаганыгыз өчен. Бүген инде без күрә башладык менә безнең медицина хезмәткәрләре, безнең МЧСта эшләгән
иптәшләр, абзыйлар, шулай ук безнең полиция хезмәткәрләре, социаль бүлектә эшләгән безнең эшчеләр, барсы да гомумән санап үтсәк инде безнең намында утырган җитәкчеләр, гади эшчеләр, гади хезмәткәрләр, күп социаль өлкәдә, күп предприятиеләрдә, авыл хуҗалыгы предприятиеләрдә эшләгән барлык безнең ирешлеләр дип әйтәсе килә. Без үзебезне бик булдыклы, тырыш, уңган халык дип әйтеп саныйбыз. Чынлап та ул шушылай. И бүген инде тагын бер мәртәбә шушы сәхнәдән сезгә бик зур рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Без инде бар төрле фаҗигалар, бар төрле бәхетсезлекләргә ярасак, очрасак, менә шулай итеп берлектә, бердәм булып, ярдәмгә чыгабыз. Күп очракта ширне, ярдәмне итеп җиңеп чыгабыз. Менә шулай итеп барча безгә тормыш итәргә кирәк дип әйтеп саныйм мин. Бүген инде безнең белән бергә бик күп читтән торып хөкүмәт компаниялар, шул исәптән Башнефть компаниясе безгә хезмәткә, безгә ярдәмгә килә. Аларга да бик зур рәхмәт сүзләрен җиткерәсе килә. И әйтергә кирәк, алдагысында безне бәхетсез очраклар урап үтсен, инде андый аламахәлләргә тарыйбыз икән, берлектә җиңеп чыгарга язсын. Зур рәхмәт. Добрый вечер, дорогие друзья. В первую очередь хотел поблагодарить от своего имени всех тех людей, кто приходит на помощь в трудную минуту тем людям, кто попал в тяжелую ситуацию. Вы делаете огромную работу, вы делаете настоящую работу. Я хотел также поблагодарить всех тех, кто пришел в этот сегодня зал, также наших артистов, которые покажут нам сегодня хороший концерт. Я проезжал очень много районов, я видел очень много сел, городов, и мне приятно, что именно идишевский народ, когда приходят на встречу со мной, просят не для себя, просят для целого района. Проблемы в школах, проблема со спортом. Я очень рад, что наша компания «Башнефть», также вносит большой вклад в развитие Илишевского района. Я очень рад, что в прошлом году мы открыли хорошую поликлинику со всем современным оборудованием. Сегодня мы были на годовом отчете, и, к сожалению, цифры говорят о том, что население становится все меньше и меньше. Я хочу попросить, наверное, девушек, жен, матерей, берите инициативу в свои руки. Пора поднимать демографию. Пора оставлять, отправьте всех своих мужчин на двухдневные отгулы. Дайте им отгулы. Это шутки, но в целом огромное вам спасибо. Спасибо за ту доброту, которую вы даете. Даете не только, я имею в виду, и медики, и МЧС, МВД. Все мы делаем с вами большое дело. Мы с вами люди. А люди — это что-то большее. Хороший человек только тогда, когда он добр, честен и отзывчив. Я желаю, чтобы ваша семья, ваши дети не попадали в такие трудные минуты. А если беда пришла, я желаю вам, чтобы на вашем пути попадались те люди, которые всегда вам помогут, поддержат. Ну а мы со своей стороны, со стороны администрации, со стороны компании «Башнефть», со стороны Курултая, всегда готовы помочь, всегда готовы прийти на помощь и сделать одно доброе дело. Так, чтобы вы почувствовали нашу такую же доброту, тепло, и вместе, мы все вместе сможем сделать одну большую работу. Поэтому хорошего вам вечера, спасибо вам, спасибо за эту помощь, и береги вас Бог. Спасибо огромное. Район хакимияте рәхмәт хаты белән бүләкләнә. Насибуллина Лилия Тимерзагит кызы.
Билалов Илфат Тимирзахитұлы. Kadirov Halil Harisұлы. Qadrli dostlar, belgili bulunğunca bugünkü şarağa türlü ülkede özlerin tanıtkan görünekli şahıslar, bizden hürmetli yurttaşlarımız çağrıldı. Qarşılığınızda səhnəmiz türüne birinçilerden bulup, Tataristan Respublikasının halk şairi, Abdullah Tokay ismindeki devlet premiyası laureatı, Gans Christian Andersen, Musa Jalil, Abdullah Aliş, Fatih Karim ismindeki edebi bülekler iyesi, ilişimizin asıl yigitlerinin birisi, yurttaşımız Roger Zıbıraliyevoğlu Mingul'unu çağırabız. Rahmet edin. Qadrli yurttaşlarım, hayırlı kеш. Meni şuşunda şaqırğanыңыз үшін zor rahmat. Dürüsін айтайын, менің мұндан да не керегім де болмағандыр енді. Не үшін шақырғанларын да бек аңлап тұрмадым. Келгәш, қайтқаш, сұрашқаш, барсын дамладым. Шәфқатлілік дейбіз, кішілерге ярдәм етудебіз. Орыс сайын благотворительность дейдер. Кішінің көңіліне салынырға дейіш ол түшінселер. Ол Құдайдан бүтінімізге берілген. Аны жоғалтмасқа ғана керек. Біз шундай ауыр заманда яшаймыз дейбіз. Шынлап та заманlar бір уақытта да жеңіл болмаған. Түрлі хәлләр болып тұра, түрлі фажиғалар, түрлі ғаиләләр, түрлі язмышлар. Бірімізге біріміз ешкіне де шамаған. Ләкин бұл яқты дүнияға бір келген біз екен, біздің бақытлы боласымыз келе. Башқалар кебек матур боласы келе, әйбәт, мол тұрмышта яшайсыбыз келе. Ләкин өзіміз көрәбіз, тұрмыш шул қадір қатлаулы, бір-біріңе ярдәм керек. Бір-біріңе ярдәм ету, болышу керек. Шул чағында ғына тұрмыш алға бар. Шәфқатлілік ол кішіге ярдәм етуден тәм табу деген сөз. Кішіге күпмедір ярдәм етесін кен сен шуннан ләззәт алырға тиіш. Қанағатлық хис алырға тиіш. Өзің шул әйбәтлікні өзіңе алған кебек хис етергә тиіш. Менә әнкәй мені шулай өйрәтте. Безне шулай өйрәтте. Менә язмыш ничектер шулай килеп шықты. Минем әнкәй Уфада балалар йортында тәрбияләнгән. Минем энекәшем Рим интернат мәктәптә Нефтекамада оқыды, тәрбияләнде. Һәм шул малай 20 ел буе авыру балалар тәрбияләнә торган интернат мәктәпнең директоры булып эшләде. Мин 10 елдан артык Татарстанда Совет балалар фондының Татарстан бүлеге рәисе булып эшләдем. 80-нче еллар ахыры шәфкатьлелек, благотворительность дигән сүз гомумән ул сүз кулланылмый иде. Мин бөтенләй икенче дөньяга кирип киттем. Авыру балалар,
garip balalar, әти-әнисіз балалар, garip balalar tərbiyələnə тұрған интернат məktəblər, balalar yurtlar, әниләре ташлап қалдырылған ятим балалар. Мен 10 ел бойы шушы проблемалар белән шөгыльләндем. Минем күңелем үзгәрде. Тормышка карата мөнәсәбәтем үзгәрде. Һәм мин үземне бәхетле бер шагыйрь дип исәпләп йөргән кеше, мин үземнең бәхетле түгел икәнемне аңладым. Мин сезгә бер кеше турында әйтмәкче булам. Минем дустым, балалар фондына да озак еллар бергә эшләгән, Казанда яшәгән Әсгать Галимҗанов. Ул хәзер бөтен дөньяга билгеле. Әле без дус булганда ул әле яңагына башлаган гап-гади бер кеше. Заманында милиционер булып эшләгән. Ат җигеп, колхоз базарыннан калдык ризыклар җыеп, мал асрап, шуннан кергән акчага балалар йортларына акчалар күчергән кеше. Ул үз гомерендә балалар йортларына, күп балалы гаиләләргә 70-тән артык микроавтобус бүләк итте. Ул инде хәзер мәрхүм. Ләкин шундый чакка туры килде. Ул берничә орден белән бүләкләнде. Казанның почетлы гражданы булды. Попечительләр советының агзасы булды. Ул бик кызык кеше иде. Ул заманында балалар йортының ишек алдына балаларга һәйкәл куйдырган кеше. Бер заман миңа килә. Роберт әйдәле Ленинга һәйкәл куйды. Мин әйтәм, һәйкәл бар бит инде Казанда. Бер генә дә түгел, берничә. Юк, минем үземнең куясы килә, үземнең исемемнән. Бер керә, ике керә. Бәхеткә каршы икме заманнар үзгәрде, Ленинның кадере китте, ул һәйкәл куя алмый калды. Шуннан бер 10 еллар элек миңа тагын бер идея белән керде. Минем Шәймиевкә һәйкәл куясым киләде. Ул шул кадәр безнең халкыбызга, республикабызга зур эшләр эшләде ди. Аңа һәйкәл кирәк ди. Менә Ленинга һәйкәл күп дигәнем, аңа берәү дә юк ди. Бер керде, ике керде. Мин әйтәм, Әсгать абый, син Шәймиевның үзенә кер. Үзенә аңлатып бир. Ул аңларга тиеш, акыллы кеше менә. Ул кергән, сөйләшкәннәр. Нәтиҗәсе бер елдан безнең беренче президентыбыз Әсгать Галимҗановка Казанда, Казанның иң күренекле урынына, Кремль буена Әсгать Галимҗановка һәйкәл салып куйды. Тере кешегә әле үзе исән чакта гап-гади бер йөк ташучыга президентыбыз һәйкәл салды. Әсгать Галимҗанов чынлап да бөтен Рәсәйгә, теге чакта Советлар Союзына билгеле альтруист иде. Фәкать кешеләр өчен яши торган кеше иде. Ул инде мәрхүм, ләкин аның эше, аның һәйкәле безнең Кремль янында тора. Менә шундый кешеләребез дә бар безнең. Әлбәттә, һәр кеше шәфкатьле булырга тиеш. Менә монда табиблар турында әйттеләр, алар күтәрелделәр. Чынлап да МЧСтә эшләүчеләр. Аларның бурычлары да шәфкатьле булу. Ләкин һәрбер һөнәр иясе шәфкатьле булырга тиеш. Шәфкатьлеккә бөтен җирдә дә урын бар. Менә бездә бер мәкаль бар инде. Урыс пояса чиркәү сала,
Татар байыса, хатын ала. Ул юкка гына әйтелмәгәндер инде. Мин хәтта уйлап куям. Әгәр дә мин бай булсам, кинәт кенә байып китсәм, мин дә хатыннар алыр идем микән дип. Ләкин хатынымның бәхетенә мин байый алмадым. Шул бер хатын белән Аллага шөкер, матур гына гомер итәбез. Бу мәкалдә әлбәттә хаклык бар. Безнең байларыбыз байыган сайын соранрак буладылар. Ләкин алай булырга тиеш түгел. Безнең динебез дә безне ярлыларга, хәерчеләргә, авыруларга ярдәм итүне сорый һәм безнең хәзрәтләребез, мәчетләребез бу эшне эшләп тора. Менә ничек кайтарырга шушы шәфкатьлелекне? Ул бит бар, безнең барыбызда да бар ул. Һәрберебезнең күңеле нечкә, йомшак. Без бит күреп торабыз. Күршеләребезнең ничек яшәгәнен. Авылдашларыбызның, бергә укыган классташларыбызның, укытучыларыбызның. Шуңа күрә әлбәттә кешеләргә яхшылык эшләргә кирәк. Яхшылык эшләү җиңел түгел. Үз-үзеңне җиңәргә кирәк. Үзеңнең авызыңнан өзеп кемгәдер бирергә кирәк. Ул бит рәхәт эш түгел. Ләкин әйткәнемчә, аннан ләззәт ала белергә кирәк. Тәм таба белергә кирәк шуннан. Ул бит безнең яшәү рәвеше булырга тиеш. Без бер җәмгыятьтә, бер авылда, бер мәктәптә, бер районда яшәйбез. Бер-беребезне яхшы беләбез. Башкалар матур яшәсә генә, башкалар сау-сәламәт булса гына, без үзебезне бәхетле итеп хис итә алабыз. Менә сезгә әйтәс килгәнем шушы иде сүз. Инде миңа әйттеләр, bir-iki сүз әйтерсез дә, Роберт абый, берәр шигырь дә укырсыз инде дип. Кирәктер инде, әйме? Мин инде карт шагыйрь, шуңа да карамастан мына яшьләр кебек. Минем бөтен әйберем телефонда, әле мин Инстаграмда да, әле бүгенге кичә турында да куярмын анда. Менә бер-ике генә шигырь укыйсым килә сезгә. Мине аптырату җиңел түгел. Күп әйбергә хәзер шаккатмыйм. Әллә нинди мөгъҗизаларга да гаҗәпләнмим, тел дә шартлатмыйм. Минем күңел үзе бер мөгъҗиза. Минем дөньям үзе бер тылсым. Алар барда мөгъҗизаларың һәм тылсымларың бер читтә торсын. Аптырамыйм төрле наналарга, аптырамыйм төрле фоннарга, аптырамыйм смартфоннарга, айфоннарга, телефоннарга. Мин аптырыйм кояш байыганга, гаҗәпләнәм таңнар атканга, аптыраплар карап торам елда сабан туйда чапкан атларга. Сокландыра мине бал кортлары, кырмыскалар, башка бөҗәкләр, күбәләкләр, кошлар, гөлчәчәкләр, табигатьтәге шул бизәкләр. Аптырамыйм гомер буе миннән ни өчендер көнләшкәннәргә. Аптырамыйм гел астыртын гына минем белән көрәшкәннәргә. Аптырамыйм ялагайларга, аптырамыйм саклык җаннарга. Аптырыйм мин кешеләрдән күпкә акыллырак җәнлек җанварга. Аптырата Фәнис Яруллиннар, Галимҗанов Әскәт абыйлар. Чөнки алар берәр генә дәнә тарихта да бик аз аңлыйлар. Бурлар дөньясында бер тапкыр да урлашмаганнарга аптырыйм. Ялган дөньясында бер тапкыр да алдашмаганнарга аптырыйм. Мине аптырату җиңел түгел. Әйе, һич тә арттырмыйм. Аптырарлык чакта аптырамыйм. Яйыкка да качак аптырыйм. Рәхмәт.
центр Дианор. Только сейчас зимний пуховик или шапка в подарок. Новое поступление пальто. Зимние скидки до 50%. 9 марта село Верхний Иркеево в Новом рынке. Меховой центр Дианор. Эльдорадо поздравляет всех представительниц прекрасного пола с Международным женским днем и объявляет суперакцию. Самые трогательные скидки для самых красивых и женственных. Наш адрес – Верхний Иркеево, улица Коммунистическая, 33/1. Эльдорадо. Качество по лучшей цене. Все по 100. В цокольном этаже здания «Магнит» у дома открылся новый магазин. В большом ассортименте здесь имеется трикотаж, футболки, платья, рубашки, лосины, халаты, туники, колготки с начесом и носки, шапки детские и взрослые, а также детская одежда и необходимые товары для дома. Мы ждем вас каждый день с 9 до 19 часов без перерыва на обед и выходных по адресу улица Пушкина, 7/1, здание «Магнит» у дома, цокольный этаж. Магазин «Все по 100». Меховой центр Дианор. Только сейчас зимний пуховик или шапка в подарок. Новое поступление пальто. Зимние скидки до 50%. 9 марта село Верхний Иркеево в Новом рынке. Меховой центр Дианор. Исәнмесез, хөрмәтле тамашачыларыбыз. Табигатыбызның язгы үзгәреш кичергән бер мәлендә без гүзәл затларыбызның иң күркәм бәйрәмен 8 март халыкара хатын-кызлар көнен билгеләп үтәбез. Менә ул көн дә якынлашты. Бу матур бәйрәм алдыннан безнең ихлас котлауларыбызны кабул итегез. Язгы гөрләвекләр сезнең тормышыгызга җылылык, саулык, сәламәтлек, эшегездә уңышлар, күңел тынычлыгы, күтәренке кәеф, бәхет алып килсен. Икеләтә бәйрәм көнен билгеләүчләрнең хатларына күчәбез. Ана яши җирдә бала өчен, гомер буе булып терәге, аккан суга, янган утка керә, бала өчен тибә йөрәге. Бер минутта истән чыгармый ул гомер биргән сөю җимешен, җаны белән тоеп яши ана. Баласының йөрәк тибешен. Бу эчтәлекле матур шигъри юллар нәкъ безнең әниебез хакында язылган төсле. 7 март көнне безнең җаныбызга иң якын кешебез, Югары Яркей авылында игелекле тормыш кичерүче әниебез, нәнәебез Мөслимә Мисбах кызы Солтанова олуг юбилеен 60 яшен билгели. Biz аның балалары, оныклары, кадерле кешебезне ихлас күңелдән тәбрик итәбез. Безнең кадерлебез чыгышы белән Яңа Аю авылыннан 1981 елны Үрмәт авылына килен булып төшеп, әтибез Марс Әфкә улы белән тормыш көтә башлыйлар. Безгә 2 балага гомер бүләк итеп, зур тормыш юлына бастырдылар. Әтибез 2007 елны мәрхүм булды. Biz аны һәр вакыт искә алабыз. Урыны оҗмахта булсын. Кадерле әниебез, Аллаһның мең рәхмәтләре яусын сиңа барысы өчендә. Озын гомер, тән сихәтлеге, саулык, күңелеңдәге җан җылысының нуры сүнмичә, сүрелмичә, без балаларыңа яшәеш чыганагы булып торуыңны телибез. Син иң газиз кеше безгә. Син яшәү чыганагы. Синнән дә сабыр әниләр бар микән җирдә тагы? Өебезнең кояшы син, һәр кемгә җитә җылың. Тормышыңның һәр мизгеле сөенеч белән тулсын. Гомереңнең һәр бер көне туган көн кебек булсын. Üzелмәс җепләр бәйләсен, бала, ана арасын. Елда шулай бәйрәм итик, туган көн тантанасын. Озак еллар бергә исәнлек белән яшик. Үзебез әби булгачта әни дип эндәшик. Туган көнең котлы булсын. Безгә бергә бик рәхәт. Кылган изгелекләреңә әни сиңа мең рәхмәт. Иң изге теләкләр белән кызларың Айгел, Гүзәл, киявең Рәфил, оныкларың Таңсылу, Айнур, Алина. Хөрмәтле Мөслимә Мисбах кызы Солтанова, сезне ихлас күңелдән халыкара хатын-кызлар көне һәм матур гомер бәйрәмегез белән тәбрик итәбез.
Киләчәктә дә шулай кадерле кеше булып, балаларыгыз, оныкларыгыз белән сөенеп кенә, озын-озак бәхетле көннәрдә, ныклы сәламәтлек белән хәерле гомер итәргә Ходай насыйп итсен. Хәзер яңгырайчак җырыбыз сезнең бәйрәмнәрегезгә тагын да ем өстәр дип ышанабыз. Экраннар янына якынрак Фәндүз Фәгыйд улын чакырабыз. Киләсе котлау хаты сезгә атап язылган. Кушнарен районы Көдөшле авылында туып үскән. Хәзерге вакытта югары яркәйдә матур, игелекле гомер кичерүче, сөекле тормыш иптәшем, бала җанлы әтиебез, ягымлы, назлы карт әтәебез Ибатов Фәндүз Фәгыйд улын истәлекле гомер бәйрәме 60 яше белән ихлас йөрәктән котлыйбыз. Кадерле безгә бүгенге матур юбилей көнендә нинди генә теләкләр теләсәк тә аз булыр кебек. Сөекле без, сиңа иң мөһиме кырыштай нык сәламәтлек телибез. Сау сәламәт булып, киләчәктә безнең белән бергәләп,
матур ал таңнарны, Ходай Тәгалә бүләк иткән һәрбер якты көнне күңел күтәренкелеге, шатлык сөенечләр белән каршы алырга язсын. Без сине бик нык яратабыз, хөрмәт итәбез һәм шундый изге җанлы, балалары өчен üzülеп торган, олы йөрәкле, үзенең таләпчәнлеге, үгет нәсихәтләре, киңәшләре белән безне тормышта дөрес юл сайлап, яшәргә өйрәткән өчен аңа чиксез рәхмәтлебез. Һәм шундый кадерле кешебез белән горурланып яшибез, дип язалар юбилярның якыннары. Сөекле кешебез бар гомерен изге һөнәргә, балта остасы һөнәренә багышлады. Озак еллар урман хуҗалыгының урман пунктында, арытаба торак коммунал хуҗалыгында тырыш, намуслы, фидакар хезмәтен салды. Хезмәттәшләре арасында ихтирамлы, хөрмәтле хезмәткәр булды. Бүгенге көндә дә кадерлебез үз һөнәре буенча эшләвен дәвам итә. Оста куллары белән кешеләргә йортлар, каралты куралар тергезеп сөендерә. Бүген аның эшеннән бик күп кеше канәгать һәм мең рәхмәтле. Шуны аерым билгеләп үтәсебез килә. Безнең кадерле кешебез хәвәскәр бакчачыда. Аның үстергән яшелчә җимешләренә сокланмаган кеше юктыр. Алар һәрчак мул уңыш белән сөендерә. Әйе, кадерлебезгә бу тормышта бик күп сынаулар аша үтәргә туры килде. Әмма ул сынмады, сыгылмады. Безне дә, якын кешеләрен дә тормыш авырлыкларына бирешмичә нык булырга өйрәтте. Бүген газиз кешебез тормыш иптәше Сәлимә Рәис кызы белән күпләргә үрнәк булырлык дөнья көтәләр. Безгә бар балаларына парлы, тигез гаилә үрнәге күрсәтеп яшиләр. 7 бөртек оныклары өчен җан атып яшиләр. Алар өчен üzülеп торалар. Без яныбызда шундый изге җанлы, бала җанлы, мәрхәмәтле кешеләребез булуына чын күңелдән шатланабыз. Бәхетебезгә сөенеп бетә алмыйбыз. Шулай киләчәктә дә пар күгәрченнәрдәй гөрләшеп кенә, сандугачлардай сайрашып кына, безнең балаларыгызның кадер-хөрмәтен татып, оныкларыгызның уңышларына сөенеп, бер кайгы-хәсрәтсез, бәхетле, озын гомер кичерүегезне телибез. Безгә күрсәткән барлык изгелекләрегез өчен Ходай Тәгалә үзеңне зурласын. Безнең сиңа булган рәхмәтләребез иңнәреңә бәхет чаткысы булып кунсын. Гомерең озын булсын, бәхетләрең булсын гомерлек. Белеп яшә безнең өчен җирдә син иң изге һәм кадерле. Безнең өчен күпме тырышасың, борчыласың гомер эчендә. Онытмабыз сине бер вакытта. Рәхмәт сиңа барсы өчендә. Яшәү маягы син безнең өчен, кешелегең белән үрнәк син. Мең рәхмәт биргән тәрбияңә, безнең өчен һәрчак кирәк син. Ихлас теләкләр белән тормыш иптәшең Сәлимә, балаларың Рөстәм, Гөлнара, Гүзәл, Розил, Гөлнара, Айрат, Эльвира, оныкларың Алсу, Зарема, Самира, Зарина, Ралина, Мәликә, Саида. Хөрмәтле Фәндүс Фәрит улы Ибатов, 60 яшьлек якты гомер бәйрәмегез котлы булсын. Матур юбилярыгыз сезгә көтелмәгән шатлыклар, куанычлы хәбәрләр генә алып килсен. Килер көннәрегез җир кебек матур, кояш кебек якты булсын. Музыкаль күчтәнәч сезнең өчен яңгырый. Бәйрәмнәр, юбилейлар җитә дә үтә, узалар шул инде еллар. Әле кайчан гына син яп-яш идең, бүген инде син зур юбиляр. Синең өчен изге теләкләр, синең өчен безнең бүләкләр, синең өчен җырлар, биюләр. Бүген синең көнең юбиляр, синең өчен изге теләкләр, синең өчен безнең бүләкләр.
jırlar büyüler. Bugün senin günün jubilar. Tecrüben zor senin işinde durmuşta. Abroylu kişisin zor talant. Jubilarını kutla bakallar güteri. Eyle matur oyna muzikan. Senin işin izgi dilekler. Senin işin bizning bulaklar. Senin işin jırlar büyüler. Bugün senin günün jubilar. Senin işin izgi dilekler. Senin işin bizning bulaklar. Senin işin jırlar büyüler. Bugün senin günün jubilar. Gelecek günlerin gel şatlıkta ötsin. Selametliğin bulsun mıkılı. Bizni her şak söyündürüp güne yaşa. Bəxtke her günün layıklı. Sine yaşın izgi dilekler. Sine yaşın bizden bulaklar. Sine yaşın jırlar büyüler. Bugün senin günün jubilar. Sine yaşın izgi dilekler. Sine yaşın bizden bulaklar. Sine yaşın jırlar büyüler. Bugün senin günün jubilar. Bugün senin günün jubilar. Эльдорадо поздравляет всех представительниц прекрасного пола с Международным женским днем и объявляет суперакцию. Самые трогательные скидки для самых красивых и женственных. Наш адрес: Верхняя Иркеева, улица Коммунистическая, 33/1. Эльдорадо. Качество по лучшей цене. Меховой центр Дианор. Только сейчас зимний пуховик или шапка в подарок. Новое поступление пальто. Зимние скидки до 50%. 9 марта село Верхняя Иркеева в Новом рынке. Меховой центр Дианор. Живи, я кому сказала? И так из-за тебя опаздываем. Еще раз меня из-за тебя в школу вызовут. И в кого ты такой пошел? Ну купи, в классе уже у всех есть. У тебя же на прошлой неделе зарплата была. Хочу новый телефон. Специалисты телефона доверия окажут психологическую помощь родителям и их детям. Воспитывать сложно, позвонить легко. Эльдорадо поздравляет всех представительниц прекрасного пола с Международным женским днем и объявляет суперакцию. Самые трогательные скидки для самых красивых и женственных. Наш адрес: Верхняя Иркеева, улица Коммунистическая, 33/1. Эльдорадо. Качество по лучшей цене. Меховой центр Дианор. Только сейчас зимний пуховик или шапка в подарок. Новое поступление пальто. Зимние скидки до 50%. 9 марта село Верхняя Иркеева в Новом рынке. Меховой центр Дианор. Құтлы болсын 8 март бәйрәме, юлларыгызга гүлләр сибелсен. Март айының саф җилләре сезгә бәхет, шатлык кына китерсен. Бәйрәмнәрегез матур үтсен. Киләсе очрашканнарга кадәр сау булыгыз.